Татарның йөрәге Казан. Меңләгән татарны бер урынга җыйды. Сәлам, татар яшьләре! Бүгенге чыгарылышыбыз һәм тукталышыбыз 8-нче Бөтендөнья татар яшьләре форумы. Мин татарча сөйләшәм, газиз анам телендә. Яшьлек җиле һаман исәм минем азат илемдә. Быелгы форум эшчәнлегендә 30 чит ил Рәсәйнең 60 төбәге катнаша һәм ул татарның яшь буыны тарафыннан милли кыйммәтләрне саклау юлларын эзли. Кыскача белешмә бирдек, хәзер форум эшенә керешик. Бүген безне бик тә кызыклы тукталышлар көтә. Аларны без Екатеринбург егете һәм Бөтендөнья татар яшьләре форумы делегаты Салават Сөрмәтов белән ясарбыз. Киттек, дуслар. Бөтендөнья татар яшьләре форумы 2004 елда барлыкка килә һәм 2 елга бер тапкыр уздырыла. Форумның игътибар үзәгендә татар яшь буынының милли үзаңын формалаштыру, татар халкының телен, мәдәниятен, йолаларын, гореф-гадәтләрен саклау тора. Бүгенге көндә Бөтендөнья татар яшьләре форумы дөнья буенча 100гә якын иҗтимагый, дини һәм мәдәни оешмаларны берләштерә. 8-нче татар яшьләре форумы туган телне җырлаудан һәм без кыю дип сөрән салудан башланды. Без кыю, без кыю, без кыю. Салават, ничек уйлыйсың, менә хәзерге заман татар яшьләре нинди булырга тиеш икән? Минемчә, алар үз фикерен әйтә белергә һәм әлбәттә дөресрәк әйтүдән курыкмаска тиеш. Үз фикерен дә дәлили белергә кирәк. Чыннан да менә бу дәлилләү турында син бик дөрес әйттең. Шушы мизгелләрдә Бөтендөнья татар яшьләре форумының иң кызыган чагы, чөнки берничә мизгелдән без дискуссион мәйданчыкларының эшчәнлеген карап китәчәкбез. Дискуссион мәйданчыклар барлыгы 7 юнәлеш буенча эшләде. Алар бизнес, тарихи хәтер, яңа мәдәният, гаилә һәм тәрбия, тел сәясәте һәм милли мәгариф, Татарстан илчеләре, медиа. Яшьләр әлеге темаларга кагылышлы яңа үсеш юлларын билгеләде. Бүгенге заманыбыз аерыла күп булу белән. Ул заманда ул хәтле күп булмаган, чөнки хәзер бөтен нәрсә яңгырый. Без бер вакытта төрле замана музыкаларын ишетәбез, бөтен дөнья музыканы ишетәбез. Шуңа күрә менә шул байлыкта ничек батмаска, әлбәттә безгә композиторларга һәм әлбәттә тыңлаучыга ул менә шул бер яктан безгә бик ярдәм итә, икенче яктан ул безнең заманның авырлыгы да шул зур хорда үз тавышыңны ишетү, үз тавышыңны югалтмау. Менә шуның белән без яшибез һәм һәрберебез менә шул байлыктан үзеңә якын көйләр, үзеңә якын стильләрне һәр композитор әлбәттә эзли. Форумда быел яңалык. Төрле илләрдә яшәүче милләттәшләребезгә Татарстанның яшь илчеләре дигән исем бирелде. Берничә ел элек менә мондагы хәтерләмим инде хәзер нинди оешмага шалтыраттым. Мин Татарстанның илчесе булып дип, менә Алманиядә Татарстанның интересларын күрсәтергә телим дип. Ул моментта миңа нигәдер кызык тапмадылар минем тәкъдимемдә. Мен хәзер инде мин бик тә шатмын шушындый мөмкинлек булганына. Чынлап та менә хәвәскәр булып шушындый рәвештә эшлисе килә. Чехиядә чехлар Фейсбукта утыралар, бөтенесе һәм татарлар өчен белергә тиешләр. Без страница ачтык, анда ничек яшиләр татарлар. Мин Бакудан, исмем Динара, мин форумда уже 3-нче тапкыр катнашам. Һәм 2 тапкыр мин конгресска килгән идем, Азәрбайҗаннан делегациянең әгъзасы буларак. Менә син әйттең, инде 3-нче ел киләм дип әйме? Менә 3 ел, шушы 3 ел эчендә нинди үзгәрешләр кичерде Бөтендөнья татар яшьләре форумы һәм ул бер-берсен кабатлыймы әлеге форумнар? Юк, бөтен кабатламый, чөнки мин беренче тапкыр
nek 10 ел элек килдем 2008 елда һәм 10 ел эчендә барысы үзгәрде, формат интерактиврак булды һәм мине бик ошый. Быелгы форум эшчәнлегендә син үзең өчен нинди яңалык ачырга йөрдең? Секциялар алар шундый мин әйтүемчә алар интерактив һәм темалар бик кызык. Без хәзер шул яңа культура, яңа мәдәният һәм блогинг темасыннан секциясеннән чыктык. Һәм анда бик кызык иде. Мы были на выступлениях, знакомились с проектами в Татарстане и хотим имплементировать некоторые из них в Баку, также проводить некоторые мастер-классы по, как, допустим, кройке и шитья, дизайнерская одежда, вот, именно с национальными орнаментами татарские, поэтому хотим все это как-то по чуть-чуть, постепенно имплементировать у нас в Баку. Бек шатман татар мәдәният, татар тел белән таныш булмага, өйрәнмәгә. Бу форум мага комукка эмик татар телен өйрәнмәгә мөмкин. Ве татар яшьләр белән таныш булмага, бергә эшләргә бик яхшы мөмкинлек. Бөтендөнья татар яшьләре форумының иң көтеп алынган чарасы округлар буенча проектлар сессиясе. Чит илләрдә һәм Россия төбәкләрендә эшләүче һәр оешма проектларын тәкъдим итә. Чакырылган экспертлар һәм аудитория аны бәяли. Һәм проектлар башка районнарда кулланылырга лаеклымы, юкмы икәнлеген ачыклый. Без монда берничә проект алып килдек. Аның арасында берсе инде безнең иң уңышлы дип без хәзер уйлыйбыз. Дуслык, дружба бит дигән проект. Бездә бу татарларның ансамбле дуслык дип атала. Менә без бахытны безгә әйттеләр. Сезнең дуслыкка олы хатыннар гына йөриләр, яшьләрегез юк, олы булгач ул татарларга кирәкми дип. Без сезне биклибез, ансамблегызны ябабыз дип әйттеләр. Менә шул вакытта без уйга калдык, каян яшьләрне табырга, ничек аларны үзебезгә алып килергә. Безнең шәһәрдә татарлар бик әз, күбесе татар телен белмиләр. Әмма без йөри башлагач, колледжлар буенча, яшьләр белән сөйләшә буенча, бездә җыелды бүтән халыкның яшьләре. Хәзер безнеке ансамбльдә Ненец халкының кызлары җырлыйлар, Гайка бора, Варка бор, Комезерянка бор, төрле халыкның кызлары. Алар бик шат безгә йөрәк, аларга ошый татар теле, алар бездән бөтен сүзләрне сорыйлар. Ул нинди сүз була дип, ничек аны әйтергә дип. Менә шулай итеп без 1 ел инде алар белән бергә дускана эшлибез. Без быел яз көне үзебезнең яңа проектыбызны эшләтеп җибәрдек. Һәм без менә шушы проектыбызны илебезнең татарларына, чит ил татарларына сөйләргә дип килдек. Бу безнең яшь татар эшмәкәрләре клубы, бизнес-орда дип атала. Менә шушы проектыбыз турында сөйләргә дип килдек. Һәм бөтендөнья татар яшьләре ничек кабул итте әлеге проектны? Шушы проектыбызны татар яшьләре бик уңай кабул итте. Менә кичә бизнес площадкаларда кичә проектлар площадкасында сөйләгәндә экспертлар әйттеләр, бу инде проект шундый, вакыты җиткән, менә кеше көтеп торган проект дип әйттеләр. Һәм бу проект кешеләргә ошый, һәм ул кирип китәр дип уйлыйм. Һәм аның асылы нәрсәдә? Бер-ике сүз белән генә безнең тамашачыларыбызга да сөйләп китсәң? Бу яшь татар эшмәкәрләре клубы, эшмәкәрлек белән кызыксынган, үз эшләрен башлап җибәрәсе килгән яшьләрне берләштерү. Кемнең алга барасы килә, кемнең үсәсе килә, менә шундый кешеләрне берләштерә торган проект. Безнең яшь татар эшмәкәрләрен җыеп, шушы тарихыбызда билгеле булганча, татар эшмәкәрләре бит эшмәкәрләр 19-20 гасырда мәчетләр төзегәннәр, гәҗитләр чыгарганнар, мәдрәсәләр ачылган. Безнең дәгән шушы меценатлык эшен кире кайтарасыбыз килә. Татар проектларын, шушы эшмәкәрләрне берләштереп, татар проектларын булдырырга, төрле зур татар фильмнары төшерәсе килә. Менә безнең шуның белән шөгыльләнәсе килә. Беренче проектыбыз Шәҗәрә бәйрәмнәре уздыру өлкәбездә безнең авылда үтте. Һәм бүтән авыллардан килделәр, нәтиҗә ясадылар һәм
үзләренең авылларында, районнарында үткәрергә булдылар менә киләсе елларда. Шәҗәрә бәйрәме инде ул беләсезме, ул үткәннәргә тәрәзә, шуңа күрә безгә хәзер ул бик актуаль, ул менә Европа якларында да бөтен җирдә ул бик актуаль хәзерге көндә. Үзеңнең тамырларыңны белү, әби балаларыңны белү, шул белгәннәреңне балаларыңа калдыру, өйрәтеп калдырырга. Шул кайсы бер гаиләләр безнең авылда 13нче буынга кадәр бөтен архивтан информация җыеп 750 кешегә кадәр тупладылар зур стендлар. Мин үземнең гаиләмне инде 5нче буынга кадәр бер үзем җыйдым. Әле ул архивларга барырга вакыт булмады. Шул без бәйрәмне күпертмәкче булабыз, уровеньне масштабировать һәм менә шул проектны хәзер сөйләп без уйлыйбыз бүтән җирләрдә дә каялар үтми шундый бәйрәмне оештырырга, үткәрергә. Татфест дигән проект ул безнең татарларны җыя торган елга бер без үткәрәбез палаточный шундый лагерь. Без милли ашлар пешерәбез, без пешереп киләбез инде үзебез. Анда үзебез пешерәбез ашлар, үзебез үткәрәбез ачык һавада татар кино кичәләре үзебез үткәрәбез татар җырлар кичәләрен менә без ясап куябыз татар җырлар шундый сборник әйме бөтенесенә таратабыз һәм гитарага матур иттереп берсе уйный берсе җырлый нашлай үткәрәбез һәм гармунда уйнаучы кешеләребезне җыябыз баскетбол волейбол Американың төрле штатларыннан татарлар безгә җыелалар Флоридалар җыелалар Калифорнияларыннан Нью-Йорк якларыннан без Питтсбург шәһәре шундый кичкенә генә булсак та әмма Пенсильвания штатында без татарлар бездә бик күп түгел, бәлки 10-15 кеше. Әмма без шундый менә үзебез актив һәм үзебезнең яныбызга гел җыярга кеше җыярга тырышабыз. Һәм безнең төп максат ул иң беренче тел. Чөнки безнең субханалла Аллага шөкер балаларыбыз үсә. Безнең төп максат ул безнең балаларыбызга телне өйрәтү. Һәм менә шул чаралар аша без тел өйрәтергә тырышабыз. Я не знаю, насколько эта идея новая. Думаю, что она витала в головах у многих общественников, но я ее уже повторяю 3-й раз на таких съездах. Давайте создадим общий тюркский онлайн переводчик и словарь 2 в 1. Можно еще транслитератор туда же добавить. Нам легче будет таким образом общаться. Мы станем ближе таким образом. Изучение наших языков станет все равно более, как сказать, в тренде, да, когда это будет, скажем так, общетатарские языки, да, мода на общетюркскую культуру, общетатарскую культуру, тогда я думаю, что это все-таки сподвигнет нас изучать наши языки. ТНВ каналында баручы талант бәйгесе дә яшьләрдә зур кызыксыну уятты. Исегезгә төшерәбез, бәйгедә катнашып, үз тапшыруыңны телекраннарга чыгару өчен 1 миллион сумлык грант бирелә. Бүтән дөнья татар яшьләре көннәренең иң кызыклы тукталышы проектлар аллеясы. Проектлар аллеясында татар яшьләрен берләштерү буенча проектлар тәкъдим ителде. Мәсәлән, TatApp мобиль платформасы. Әлеге проектны әзерләүчеләрнең сүзләренә караганда, бу кушымта ярдәмендә кирәк булган барлык әйберләрне татарлардан гына сатып алып, хезмәтләрне бәяләп, махсус тәкъдимнәрне кулланып була. Миңа моны монсы бигрәк тә ошады. Мактанчык. Үз проектын хәзер миңа иң ошаганы дип утырам. Ансы мактарлык та шул, дуслар, менә бу милли хәзинә уенының авторы Салават Сәлмәтов үзе. Салаватны әйтеп кетче, бу уен нәрсә белән отышлы, һәм инде син аның белән нинди уңышларга ирештең? Карагыз, монда сез таба аласыз 57 татар мәдәнияте белән символлар. Алар шушы безнең культура белән бәйле. Шушы уен мин өчен яна мөмкинлекләр ачты. Төрле шәһәрләрдә йөреп, төрле форумнарда мин шушы уенны кешеләргә күрсәттем. Кешеләр шушы уенны бик ошады. Хәзер безгә шушы карточкалардан уртак символларны табырга кирәк. Мәсәлән, менә мин таптым, бу Сөембикә. Менә бу Сөембикә. Үземә алам. Хәзер менә мәсәлән Кремль.
Мин таптым, мин күрдем. Милли хәзинә хәзерге вакытта татар яшьләре яратып уйный торган өстәл уеннарының берсе. Уен шарты буенча тиз арада уртада куелган карточкалардан охшаш бер рәсемне табарга һәм аның исемен атарга кирәк. Сыртлау төмән өлкәләрендә милли хәзинә өстәл уены буенча хәтта турнирлар да үткәрелә икән. Мин җиде тел беләм. Ләкин татар теле минем өчен ул әни тел булгач һәм мин татар телен сөйләшкәч бик рәхәтләнеп китәм. Үз рәхәтләнеп һәм шатланып сөйләшәм татар телен. Качан син аның телеңне онытасың? Синең гаилә бетә. Всё, син уже 2-3 елдан соң, 10 елдан соң, 20 елдан соң, икенче поколениедән соң син теряешься. Всё. Балаларың урыс була, англис була, Америка була, ул уже оныта, ул татармы, татар түгел. Качан син әйтәсең, эш пешмәк калды нәрсә? Бу каян син алды сүзләрне? Минем гаиләмдә әбием, әнием татарча сөйләде. Ирем немец булса да, ул безнең татар телен укып, татарча җырлар җырлый һәм шулай без татар телен саклап калабыз. Без җыелабыз татар телендә сөйләшергә, аннан соң Сабантуй үткәрәбез, Яңа ел үткәрәбез, Нәүрүз. Америкада миңа калса ул теге бердән-бер урыннарның берсе татарлар саны артып барган, бездә түгел татарлар саны артып бара. Бездә бит инде элеккеге буында бар, хәзер яңа буында бар. Без барыбер теге артып барабыз һәм артып барган сайын безнең күп әйберләргә, телгә, культурага һәм шундый чараларга ихтыяҗ арта. Шуңа күрә без хәзер бигрәк тә тикшерә тиешбез һәм менә дөрес дип структурированный оешма төзеп куйса һәм ничек эшләячәген аны тәфсилләп аңлатса кешеләргә, бу яхшырак булыр иде, нәтиҗәлерәк булыр иде. Форумда катнашкан иптәшләргә бер теләгем тырышып, тырмашып татарча сөйләшегез. Дуслар, без сезне белән татар эшләре форумында, калган эшләр WorldSkills-ка әзерләнә. Егерме 19 WorldSkills якынлашканнан якынлаша. Ул беркемне дә жәлләми. Аңа әзерлек вакытында күпме кирпеч, цемент сатып алынган, күпме бияләйләр тузган, бер туктаусыз куллар күпме көч куйган. Ә иң мөһиме, катнашучылар үзләренең лаеклы ялларын калдырып, аны каршы алырга әзерләнә. Әйдәгез шуларның берсе белән якыннанрак танышыйк. Сәлам, Айдар, ничек хәлләр? Сәлам, Фирүзә. Идә күп сөйләшеп тормыйк. Мен Пиршатта. Ники бу безнең беренче эшебезнең башында эшләнә торган эш. Пиршаткалар, ярый икән. Ә нәрсә эшләячәкбез без? Ничек ярдәм итәргәсең? Ул безнең WorldSkills-та инде модель дип атала. Шушы чемпионатка әзерлек безнең пока бара. Тут иде мастерокна. Ага. Кыймак әйләндерә торган әйбергә ошаган. Нишәргә аның белән? Аңга раствор салабыз, инде кирпичне салып, чыккан растворны кырып алырга кирәк. Нәбай кырдан чыкканмы? Ой, төшеп китә хәл. Ой. Аларга рәхмәт, нәбай үзеңә таба кырып алырга кирәк. Димәк, шушындай нәбай үзеңә таба. Аха, ничәдер градус үзеңә таба. Аха. Айдар, менә син күптәннән шөгыльләнәсең әлеге компетенция белән? Бу һөнәргә инде мин монда 2нче ел катнашам, 2нче ел тренировка. Хәзер инде Россиядә җиңеп Татарстан өчен һәм менә финалга чыктым. Кыскача белешмә. Бик зур яңа технологиялар кертелде инде, элеккеге әйтергә кирәк, классик стандартный гына кладка ясау ул китте. Хәзергесе көндә ак силикатный кирпечләрдән ана төзү бетте. Хәзер бик зур әһәмият шул архитектурага бик күп берилә инде. Төрле экспертлар бар инде. Монда бар экспертлар шул кагаз ручка тотып кана җөрүче мен эксперт дип үзләреннән бер кирпечтә салганы юк. Бар инде экспертлар безнең арада үзләре өчен каменщик, разряд белән эшли торганнар, үзләре шушы конкурста катнаша ала торган экспертлар да бар. Мен мәсәлән 2016 елда Приволжский федеральный округ буенча беренче урын алып кайттым. Мастерлар арасында ярышып шушы именно WorldSkills заданиесен эшләп. Айдар, менә ие бетергәннән соң остазларың юк, дөрес йемәгәнсең, сөт дигәннәре булмады.
Әйтер инде яңадан сүтеп кирпечләрне яңадан игән чаклар да бар. Тренировка итендә шуңа күрә өйрәнергә кирәк, яхшылап. Менә шушы кирпечләрне шулай игәннән соң кая куясыз сез? Бу раствор, изиской растворда гына, чөнки аларны без сүтәбез дә яңадан монда башка курслар килеп инде миннән яшәрәкләр, аларны өйрәтәбез. Димәк, әле бу кирпечләрне шушында өйлү белән генә тормышлары бетми, алар әле башка WorldSkills укучылары өчен дә кирәк чыга. Әйе. Елдан ел битне яшәрәк кешеләр килә, аларны да өйрәтергә кирәк. Айдар, менә синең башкаларга үзеңнең һөнәреңне өйрәтәсең киләме? Әле мен 22 яшь тулмаган, минем тагын катнашасым килә, шуңа күрә яшьләрне өйрәтмим дигән фикерләрең туганы булмадымы? Юк, булмады. Киләләр инде, үткәнне безнең өйрәтеп калдырган егетебез бар. Ул да өйрәнә. Килә инде дәшкәчтән миңа кызыкты. Безнең белән генә калмый бит инде ул. Аларга да өйрәтергә кирәк, дальше дәвамлар кирәк. Айдар, әгәр дә балаларга килгәндә, ничек сезгә балаларны бирәләр? Инде безнең уровеньне карап, авыш кемнең әзрәк авышлыгы бар инде, шул әзрәк авыш булган саен күбрәк бал бирелә. Кемнең күбрәк авышлыгы инде анага 0 бал бирелергә может. Менә сезгә шушындый модуль биргәндә, сезгә вакытка эшлисезме, әллә инде үзегезнең эшегезне әкренәп кенә, иркенләп бетергәнне көтеп торалармы монда? Юк, бу вакытка бирелә. Мәсәлән, мен бу кладканы Россиядә, Мәскәүдә эшләдем, ул 5 сәгатькә иде. 5 сәгатьтә өлгермәсәң, бер кирпечендә куймасаң 0 бал бирелә. Димәк, син шулай 5 сәгать буе менә шулай иттереп кирпеч җыеп торасың. 5 сәгать буе түгел инде, абитка 2 сәгать эшләдек, абит ашадык, ял иттек 1 сәгать. И ана дальше эшләп вакыт беткәнче алар әйтәләр инде, шул вакытка эшләп бетергә тиешбез. Димәк, син төшкә ашка тукталып, ял итеп аласың әле. Әйе. Менә тагын нәрсә эшләргә кирәк сезгә модульдә? Аңламыйча сезгә кирпеч җыярга кирәк, тагын нәрсә эшләргә кирәк? Шофларны тутырып, аларны шомартып, инде тигез булсын өчен. Аны юабыз без аларны губка белән. Сән булай иткән дә инде. Ул шиприста кала. Шулай юабыз инде һәрберсен. Өчендер әлеге Айдар эшләгән бүлмәгә керүгә үк, әллә таштан ясалган мичне күргәнгәме, баштан ук тамак ялгап алу турында уйлый башладым. Соңрак Айдар миңа коймак әйләндергечкә ошаган раствор салу өчен эш коралы биргәч тә, мин тагын ниңалып калдым. Кайчан Айдар цемент булгатучы җайланманы күрсәткәч, әлеге бүлмәнең шуның кадәр аш бүлмәсенә ошаганлыгында бер тамчы да шигем калмады. Юк, менә үзегез карагыз әле. Цемент эретмәсе мамыктай зефирга охшамаганмыни? Әз генә читкә киттем бугай. Тиздән 2019 WorldSkills якынлаша. Шуңа күрә барлык җитдилекне, көчне җыеп, ныграк хәзерләнергә кирәк. Форум катнашучылары Калит иҗади хәрәкәте тәкъдим иткән Татар биюенең тамырлары кайда дип исемләнгән әдәби музыкаль кичә карап, татар биюен дөрес башкарырга өйрәнде һәм яңа татар музыкасына якынайды. Шулай ук форум эшчәнлеге нәтиҗәсендә 2050 елга кадәр татар яшьләрен үстерү программасының резолюциясе кабул ителде. 8-нче Бөтендөнья татар яшьләре форумы эшчәнлеге нәтиҗәсендә киләсе 2 елга рәис итеп янәдән Тәбриз Яруллин билгеләнде. Бүтән дөнья татар яшьләренең тагын бер тукталыш ясау урыны Пешан базары. Һәм ул берничә мизгелдән Казанның Шөрек күл паркында башланып китәчәк. Фестивальдә йөзләгән дизайнер катнашында дизайн маркет, лекториялар, экскурсиялар оештырылачак. Шулай ук Фин, Астрхан, Сибир, Америка татарларының милли ашларын авыз итү, Bio for You мастер-классы, төрледән-төрле сәнгать осталарының инсталляцияларында күреп булачак. Һәм булар барысы да Пешан базарында. Бүгенге яшьләр тукталышы озагына якынлашты. Синең белән Екатеринбург егете Салават һәм Казан кызы Айзилә. Киләсе очрашларга кадәр сау бул, дустым.